Авыл хуҗалыгында киләсе сезонга әзерлек башланды. Хәзер техниканы тагылма агрегатларны ремонтлау бара. Буа районының Авангард агрофирмасы остаханәсендә дә кызу эш кайный. Эшнең барышын Буадагы коллегаларыбыз да күреп кайтты. Авангард агрофирмасында 10 елга якын хезмәт куючы Дмитрий Сидоров комбайнда һәм туман үзйөрешле сиптергеч белән идарә итә. Берсен инде кышкы саклауга куйган. Хәзер икенче тимератын ремонтлау эшләре белән мәшгуль. Туманның ереш өлешен карадым. Чылбырларын алыштырырга, майларга кирәк. Язгы кыр эшләренә техника тулы әзерлектә чыксын өчен тиешенчә ремонт үткәрәбез. Тракторлар ремонтка кертtik. Калган әйберләрне поставкага куеп бетердек. Хәзерге комплектовка бара. Быел кыз яхшы кыры килгәнгә күрә бөтен эшләрен беткәч, ремонт эшләре дә иртәрәк тотынды. Агрофирмада 116 дәнә трактор, 25 комбайн бар. Төрле техника ремонтлау өчен 2 аерым бина каралган. Ремонт эшләре билгеләнгән график буенча үткәрелә. Безнең хәзер 1 декабрьгә отечественный техника дивизионы аларга ремонт бетәчәк. Анда силкалар, культиваторлар, сверкалар, калганнарын шул график буенча дәвам итәчәкбез. Каждый механизатор үзенең техникасын, тракторын, шулай ук комбайнын, закрепленный комбайнын үзе ремонтлаячак. Алар аны җылда шулай итәләр. Үзләре ясаган техникада үзләре эшләячәк. Хуҗалыкта техника саны елдан-ел арта һәм заманалаша бара. Аның торышына карап берничә төрле ремонт эшләре башкарыла. Бертүк җыю комбайннары, тракторлар барысы да газ белән җылытылган гаражларда ремонтлана. Шунда ук гарантиядә торган техниканы махсус оешмадан килеп техник карауда уздыралар. Условия тудырылган ремонт ясарга җылы помещениедә костюм белән эшләп, костюм киеп эшләп инде нормально гына ремонтлап чыгарга, техниканы хәзерләргә киләсе уңыш өчен. Шул рәвешле чананы җәен, арбаны кышын әзерлә дигән гыйбарә Авангард агрофирмасында быел да актуаль булып кала. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.